делаем срез растения и помещаем их в питательную среду. Башта вак кисәкләргә айыралар, аннан үсентеләрне стерил савытларга күчереп утырталар. Укучылар үзләре үсемлекләрне үзенчәлекле ысул белән клонлаштыра. Бу Россиядәге бердән-бер шундый биолаборатория. Пересадили горячавку белую. Без әлеге үсемлекне клонлаштыру ысулы белән күчереп утырттык. Киләчәктә аннан генетик яктан охшаш шундый ук үсенте үсәчәк. IT-технологиялы бу кабинет нефтчеләрнең чираттагы бүләге. Мондый биология лабораторияларын авыл мәктәпләрендә дә ачарга планлаштыралар. Бар да мәгариф тармагын һәм белем сыйфатын арттыру өчен. Бүген бу хакта түрәләр һәм укытучылар иҗтимагый утырышта сөйләште. Город развивается очень активно. Балалар бакчаларында урыннар җитми. Халыкны борчыган иң төп мәсьәлә. Соңгы 5 елда районда 7 балалар бакчасы төзелгән, әмма алай да урыннар аз. 2840 детей сейчас стоят в очереди. Хәзер 3000-гә якын бала чиратта тора. Шуларның яртысы балалар бакчасына бары тик 3 яше тулгач кына бара алачак. Калган 1000 балага бүген урын юк. Бу проблеманы буш биналарда һәм күп катлы йортларның беренче катларында балалар бакчалары ачып хәл итеп булыр иде. Нефтчеләр булышырга вәгъдә бирде. Мы уже так с коллегами обговорили. Без хезмәттәшләрем белән киңәшләшеп алдык. 1 сентябрьгә мондый балалар бакчаларын ачарга тырышачакбыз. Әмма аларны гимназиялар каршында эшләүче итеп төзәргә кирәк. Кадрлар кытлыгын авырткан урыннарның берсе. Бүген районда 56 педагог җитешми. Бу мәсьәлә буенча эш алып барыла, чөнки хәзерге вакытта менә безнең Казан федераль университетында 530дан артык студент укый. Безнең мәгариф идарәсе, аннан соң менә шушы безнең компания шартлар тудырып бергәләп эшләгән вакытта кадрлар кайта һәм мәгариф системасында эшләүче яшьләрнең саны артачак. Мәктәпләрдә урыннар җитешмәү, ашау сыйфаты авыл мәктәпләренең тырышы утырышта башка мәсьәләләрне дә күтәрделәр. Быел Әлмәттә яңа инженер мәктәбе, заманча фән музее, дөньяда тиңе булмаган мультфильм студиясе ачылырга тора. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.